Баймак һәм Ырымбур дуслыгы. Ошо көндәрдә Баймак районы делегацияһы Ырымбур өлкәһенең Красногвардейский районының 50 еллык юбилее уңайыннан узгарылган зур сарала катнашты. Күренекле башкорт язучылары сәсәндәре Давыт Юлты, Мөхәммәтшә Бурангуловтың тууган йөре Красногвардейский районына Баймак район хакимияте һәм урындагы башкортлар курултайы башкарма комитеты итәкчелегендәге төбәк делегацияһы барды. Сәфәрнең төп максаты булып райондар араһында мәдәни, икътисади, мәгариф һәм башка өлкәләрдә үз-ара хезмәттәшлек итү, дуслык бәйләнешләрен булдыру ине. Сәфәр Бәхтияр башкорт авылыннан башлана. Балавылда яшьләр күсе менән мәсет тергезелгән, Бөек Ватан сугышы ветераннарына стелла асылган. Безнең авыл документлар буенча ревизия сказка 5-нче 1795 елдан дип ханала утырылган. Утырган бабайдың исемен дә безнең картатай була Бәхтияр дип. Шуннан киткән авылның исеме без шул бабайдың тукымнары инде. Табын аруыннан без бүгенгә тиклем авылда 110 двор бар, 360 кеше, яшьләр күбесе инде. Шулай хәзер монда производство дигән нәмә юк, кырга йөреп эшләләр. Урта мәктәп күрше авылда. Яшьләр безнең авылдан электән тырыш. Укыйбыз дип, алга антылабыз дип барган кешеләр, ата-бабайлар безнең шу колхозда передовиклар булып тырышып эшләнеләр. Без шуларның баллары, менә тырышып, баллар арурак дөнья гүсеннәр дип, крытый каток ясанак, үзебезнең көч менән яшьләр мәсет төзенүләр. Авылда менә быел ошо бер аңгай стела менән бергә үзебезнең зыяратты ремонтланып 600 метр периметр буенча киренән бозып, искене алыштырып, яңынан тимердән, таштан ясап куйдык шуны. Ише остайлыгында безнең авылда сугыш алдыннан 39 двор булган. Шуннан 25 кеше сугыштан кайткан, 27 кеше кайта алмаган. Вот шуларның исеменнән шуларны онытмаек дип, безнең балалар онытмасын дип тырышып, менә шу сәйкәлде куйдык инде. Авылдарда делегация милләттәшләребезнең көн итмеше, мәдәнияте, мәгариф объектлары менән танышты, халык менән сорашты. Башкорт авылдарында хәлдәр насардан түгел, төзек йортлар, таза урамнар күзгә ташлана. Тырыш, инициативалы кешеләр булганда авылдар яшәячәк дигән фикер был яктар өчен дә актуаль. Бәхтияр авылының старосты булып, менә мин 10 ел йөрим Радик агайның артыннан. Әйткем килә, безнең авылда бик әйбәт егетләр бар. Менә 7-8 ел эчендә мәчет төзенек, крытый каток төзенек, зыярат тураттык. Безнең карт бабай Нилагай помогай итеп, менә шу стелланы куйдык. Шуңа зур рәхмәт әйткем килә. И менә берничә малайга, основнойлар, менә спонсорский помощь менә всегда помогает Давлетов Салават инициатор булды. Строитель безнең мәчетләрдә, ниләрдә ясаганда Каримов Нариман, Бахтияров Азат, Бикбов Милис, Даутов Илдар. И тагын үпкәгә алмаһыннар, күбесе берәүсә берне менә атказа итмәне. Менә һәдәң мә йөргән тоже Бахтияров Илнурга ярышты, бик күп ярдәм итә. Рәхмәт егетләргә. Менә шайтып барса, мин уйлыйм, безнең авылда тук буенда башкортлар һүнмәс, зурайлар, мөлкәтләребез зурайыр. Үзебезнең балаларга белгәннәрдән ниләрне өйрәтергә тырышабыз. Авыл мәдәният йортында ла башкорт мәдәниятенә зур игътибар бирелә. Башкорт бөюләре, йырларына балалар төрле түңәрәкләрдә теләп өйрәнәләр. Һәр байрам сараһы башкорт телендә үтә. Авылда менә мероприятиялар безнең башкортча үткәрелә. Яңа елда безнең менә һәр 22 ел безнең клубта КВН үткәрелә. Яшьләр командаһы, олылар командаһы. Шулай итеп бик күңелле үтә, залда бик тулы була. Ягъни безнең клубта балаларга площадка асыла, 20-25 бала йөриләр. Алар менән күпме төрле уеннар уйнайбыз, башкортча уеннар өйрәтәбез. Аларның менә һәр кызганыска каршы мәктәптә башкортча укытмайлар. Өйдә дә күбеһе русча һөйләй. Шуңа балаларның менә минең нием теләгем бар инде, аларны башкортча телгә өйрәтеп, йырларны өйрәтергә, әле менә яңрак кына аларга без Любизар дигән йырды өйрәткәйнем. Без бар историяны һөйләп бирдем, Любизарның кайдан чыкканын. Балаларга бик акшай. Үзләренең телләрен бик яраталар. Шуңа күрә әзрәк кенә аннаһына 1-2 тапкыр башкорт телен өйрәтсәк тә бик һәйбәт булыр инде дип уйлыйм. Пролетарка авылының мәктәбен карау, тирә-якты өйрәнү музее менән танышуның максаты туган тел өйрәнү мәсьәләсенә кайтып калды.
Башкорт теле был мәктәптә укытылмаһа ла, фән атнаһына 2 тапкыр факультатив рәвешендә үткәрелеп килә. Төрле мәдәни түңәрәктәр эшләй. Бүгенге көндә безнең мәктәптә 120 бала укый. 4 авылдан киләләр балалар. Башкорт авылларынан Кулман авылы, Яйык авылы, Бәхтияр авылы, Перләтәрдә дә башкортлар бар. Русча укытабыз, башкортча факультативлар гына укытабыз. Нигә өчен балалар класслар сборны, яртысы башкорт, яртысы урыс, немец, шуңа башкорт телен чисто укытып булмай. Шуңа факультатив аша гына укытабыз. Шуннан фольклорный кружоклар бар инде. Анда балалар телгә өйрәнәләр, стихилар өйрәнәләр, йырлайлар, бәйләр, спектакльләр куялар. Инде тырышабыз башкорт телен укытырга инде. Мөхәммәтшан Бурангулов исемендәге Урги Ильяс мәктәбендә 1 сентябрьдә шат балалар тавышы яңнан ишетелер дип өмет итәләр. Мәктәп авария хәлендә булгас ябылган. Ә бит мәктәптең бетүе авылдың коруына килтерә. Авыл халкы үз көсе менән билдәле җәмәгать эшмәкәре, якташлары Мөхәммәтшан Бурангулов исеменә тап төшермәй, мәктәпне тергеҙеү менән булыша. Багыслардан ярдәм көтәләр. Мәктәптә улның музее ва уңышлы гына эшләп килә. Шулай ук шәхестең тыуган авылында һәйкәл булдыру теләге менән дә яналар. 13 ел килеп безнең мәктәптә ягып киттеләр. Нер инспекторы дип, шул аксай уклыктан шуны без астыра алмай, менә яшьләр белән президент кыла хат яздык, губернаторга яздык, бер нәмәләр килеп сыкмагас, яшьләр белән без үзебезнең эшкә алып, ошо мәктәптә үзебезгә асырга булдык. Менә документлар да күрһәттек, уставлар да бар, протоколлар да бар, бөтә свидетельстволар бар. Шул нигә шулай итеп менә мәктәптә әле күрһәткән балаларның комнатлары бар, музей да бар. Безнең шулай итеп яйлап менә мәктәп күтәрелеп бара. Сентябрь аена хәләрем өлгертергә итәбез, отоплениелар да яһап. Ничен тигәндә безнең электрический отоплениелар, газга түләргә акча юк. Шуның өчен без утынга күчәбез. Утыннан ягып, шул балаларны шулай итеп авылды күтәрер өчен, авыл бетмәһен өчен тырышабыз. Без шулай итеп менә һәрбер yerдән Мөхәммәтшан Бурангуловтың памятнигын асыр өчен бөтә yerдән дә счет асылган, телевидениелар алды, интернетта бар, газеттә басылып чыкты Башкортстанның. Шул ярдәм көтәбез. Әле берәүдә ярдәм иткәне юк. Шул без уйлайбыз, ишеткән Башкортстан һәрбер yerдән безгә ярдәм бирерләр, ярдәм кулы һунарлар дип. Шул безнең менә биюче балалар да бар, аларга күлмәкләр, худ тотынылган әйберләр булса, ярдәм итерләр дип безнең артистларыбызга, безнең мәктәпкә 2 елга 130 ел Мөхәммәтшан Бурангуловка. Шуның өчен аның һәйкәле булмаһа, туган yerендә ул ниндәй ни булыр инде. Урал батыр эпосына шуһам гордость булып, бөтә Башкортстан куана, бөтә безнең башкортлар. Шулай итеп уйлыйм, бар Башкортстанда бар yerдәге башкортларны харайым ярдәм кылды. Район үҙәге булган Пильшанова авылында Баймак вәкилдәре район хакимияте башлыгы Николай Чернышев менән сорашты. Рәсми сәфәр барышында төбәктең социаль-икътисади үҫеше менән якындан танышты. Перспективалар тураһында һөйләште. Ашында ук мәдәният, мәгариф, урта эшкуарлык, социаль өлкәләрдә үҙара хеҙмәттәшлек итеү тураһында 2 яклы килешеүгә ҡул ҡуйылды. Эшлекле осрашу Баймак артистлары тарафынан әҙерләнгән бай тамаша менән мәҙәниәт йортонда дауам итте. Йыр-моңға, рухҡа һауһап килгән халыҡ Баймак артистлары сығышын ихлас ҡараны. Мәҙәниәт йорто фойеһында Башҡортостан китап нәшриәтенең Баймактағы филиалы үҙенең продукцияһын тәҡдим итте. Баймакский концерт очень оҡшаны, бик матур йырланылар, костюмдары бик матур булды, йырлары, артистлары дәртле, шул ҡәҙәреге настроение всем подняли, бик матур, тағла келегеҙ көтәбеҙ. Байрам алдынан килгәннәр өсөн беҙ бик шатбыҙ. Аларға алдағы тормоштарында уңыштар, бәхет, оҙон ғүмер, аҡ юл, ошо концерттарығын уңышлы булып торһондар. Бергә ошо итеп осрашыуыбыҙға беҙ бик шатбыҙ. Тағы килеүҙәрен һорайбыҙ. Бик матур, бик әйбәт, бик яҡшы концерт ҡуйҙылар бөгөнгө артистар. Аларға бик ҙур итеп рәхмәт. Башҡорт ауылдары тип иҫәпләнгәндәрендә лә 40 төрлө милләт вәкиле дуҫ йәшәй. Уларҙың мәҙәниәте менән эшсе төркөм Красногвардейский районының 50 йыллығына арналған ҙур байрамда танышты.
Һабантуйда әрмән, татар, украин, немец мәдәниятен сагылдырган тирмәләр корылды. Баймак районы ла үз тирмәһен тәкъдим итте. Халкыбызның бай тарихын, мәдәниятен, рухи кыйммәтләрен асты. Йола буенча кунактарды кымыз, сәксәк менән һайланы. Байрам бай концерт программа һәм үз эшендә иң имдәрдә билдәләү менән бергә барды. Спорт комары балаларның шат көлешүе менән тулы яйги байрам кискә тиклем дәвам итте. Бында телдәр аерымлыгы бер кемгә лә камасау булманы, сөнки йыр-бию, елмаю, яхшы кәеф теле һәр кемгә яхшы таныш. Звездочка ярко светит в ночи, ты мне сказала, лишь не молчи. Знаете сами, кори глаза, что не могу ни слова сказать. Бер ай элек безнең районда шу безнең юбилейга багышлап курултай эшләнек. Яңынан яңа состав килде, бик матур яшь егетләр килде, яшь кызлар килделәр. Без инде менә мин 20 ел уже эшләп киләмен, 30 еллыгы юбилейында эшләп киткәнмен, менә 50 елына барып җиттем. Бик матур эшләнек. Менә беренче байрамда үткәрдек. Нык шул тиклем итеп катнашып, 50 еллык юбилейында безнең матур Кызыл гвардия районының. Красногвардейск башкортларның тыгыз яшәгән урыны булып тора. Башкортстандан ситтә яшәп тә үз телен онытмаган, башкортча һөйләшкән, милли рухын һәм иманын хаклап тота алган тук буе башкортлары хаклануга, хуплауга, бүтәнләргә өлге итеп куюга лаек. Килде Баймакский район. Безнең концертын күрһәттеләр безнең районный дом культурала. Бигрәк әйбәт концерт үтте. Танцевальные номера, хураистлар, йыр кеше яманлык довольны калдылар. Безнең яңа исполком сак елды, новый председатель безнең исполкомда Ильгиз Забирович Кучаев, директор детско-юношеской спортивной школы. Поэтому biz сак үзебезнең эшебезне башланык. Проблемалар күп дип әйтәмен дә, проблемаларны постепенно решать. Культура, спортивная жизнь, шул башкирский язык, чтобы возродить балаларга. Башкирский фестиваль, национальные традиции, чтобы восстанавливать. Балалар үзебезнең телебезне белһеннәр. Ырымбур башкортлары арасында 2 көн булып, халыкта хаклаган рухи көсенә хакланып, улардан дәрт, илһам алып, үзләренә лә ялкыныбызды үттеп, күңелле йөреп кайтты баймактар. Озак-озактан без баймакларны кунакка чакырырга дип хыялланып йөридек. Аллага шөкер, менә килеп иттеләр. Матур дип каршы алдык. Соглашение яздык, договор о сотрудничестве экономический яктан, значит, культурный яктан и образование яктан. Барханала кул куеп, тамгаларды куеп, кулларды бирешеп, алышындык. Шул соглашениеләр белән киләһе тормышта шуларды тормышка аштырырга әйтәбез, нык итеп төпләнеп эшләргә әйтәбез. Безнең районга 50 яшь баймаклар бик әүдәм катнашалар.
Красногвардейск менән Баймак районы дуслыгы башкортларның милли мәдәниятен, рухиятен, телен, гореф-гадәтләрен һакларга ярдәм итер дип ышанга килә. Киләсәктә лә кул куелган документ кагызда гына калмас, анык эшләргә нигез һалыныр.